Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүх. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу аля расулина сәййидина Мухаммадин вә аля алихи вә сахбихи әҗмәгыйн. Бүген 28 нче июль, шушы мөбарәк Рамазан аен озату бәйрәме, ягъни Ураза гаете. Бу көндә барча дөнья халкы мөселманнары гаеттә. Ак мәчеткә бүген иртә таңнан шәһәр халкы гает намазын үтәү нияте белән җыелды. Вәгазьләр, хөтбәләр, Аллаһ Тәгаләгә мактап тәсбих әйтүләр гаетнең күрке булып тора. Бу бәйрәмнең нигезендә игелек, шәфкатьлелек, якыннарың турында кайгыртучанлык кебек гомумкешелек кыйммәтләре ята. Менә Рамазан шәриф ае үтеп китте бит инде. Сездә шушы ай нинди кичерешләр калдырды? Һич югы, миңа калса, һәрбер мөселман кешесе өчен, мөселман заты өчен әлеге бәйрәм, үзенә күрә теге Рамазан ае көтеп алатын, көтеп ала торган ай, изге ай, һәм инде һич югы аны үзенә күрә те көтәсең, көтәсең дә, ел буе аннан соң те берничә көн эчендә уза да китә ул. Шуңа күрә теге алга таба да Аллаһ Тәгалә безгә теге Алдагы елларда шулай ук ураза айларын каршы алырга насыйп итсен дип дигән фикердә калам инде мин. Менә бүген бит инде бәйрәм, ураза бәйрәме, гает. Сездә шушы бәйрәм ниндирәк якты кичерешләр уята? Белмим, миңа калса, күңел бәйрәмедер инде. Теге бу тән сихәт түгел, күбрәк күңел һәм инде һич һичшиксез үзен мөселман дип санаган кеше Аның күңелендә ниндидер изге кичерешләр булырга тиеш. Бу теге, әйтик, дөньяви бәйрәм түгел инде һич югы. Һәм инде аның белән тиң, тиң дә түгел. Шуңа күрә теге изге, ике, ике, ике изге бәйрәм, шуның менә берсе шул, миңа калса, миңа шундый фикерләр. Сездә, сез бу гает бәйрәмен ничегрәк бәйрәм итәргә җыенасыз? Әлбәттә, безнең теге нәсел, нәселдән дип килә, гаиләдә килә инде ул. Гаилә белән Ата-аналар белән, әби-бабайлар белән теге бер-беребезгә кунакка йөреп, шул ук татар халкында үзенә күрә теге гореф-гадәт булган шул ук коймак кыздыру, менә шундый инде ул традиция рәвешендә. Шушы гает уңаеннан сезнең теләкләрегез безнең шәһәрдәшләребезгә, мөселманнарыбызга дип әйтик инде. Һич югы, әлбәттә, барысына да исәнлек-саулык телисем килә. Аннан соң, әлбәттә, иман байлыгы, Һәм инде алга таба да менә шулай бергә яшәп, бергә эшләп, алга, алдагы елларны да шул Рамазан айларын каршы алырга язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Сәлам алейкум. Сәлам. Кыям бабай, Рамазан ае үтеп китте. Рамазан айлары, шушы мөбарәк айлар сездә нинди кичерешләр калдырды? Мин уразаны күптәннән тотам. Быелгысы ел бигрәк тә Ай башыннан бирле һава торышлары бигрәк яхшы булды. Картайган саен ураза тоту уңайсызрак бара. 70-кә җиткәч, бер берсен дә калдырмадым. Бик яхшы. Ураза айлары мөбарәк булсын. Ураза ае бик яхшы узды. Менә бүген гает, ураза бәйрәме бит инде. Әйе. Шушы гает сездә нинди якты кичерешләр уята? Киләчәктә дә, киләчәккә өмет булсын. Ураза, ураза, тоткан уразаларыбыз кабул булсын Ходай Тәгалә каршында. Киләчәккә өметебез булсын, тагын да шулай ураза Безнең шәһәрдәшләребезгә, мөселманнарга теләкләрегез. Шушы гает уңаеннан. Бәлки тәбрикләрегез бардыр. Бер генә нәрсә, мөселман дине үссен, шәһәребездә дә һәммәсебез, һәммәбез уразалар, намазлар укып, зәкятләр биреп, возможностьбыз булса, хаҗга барып, Ходай Тәгаләнең биш боерыгын үтәргә тырышырга кирәк. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлхәмдүлилләһ, Рамазан ае инде ул гомумән гел алганда сабырлык ае. Ул айда инде күбрәк гамәл-гыйбадәттә булырга тырышабыз бит инде. Ул айның шул күркәмлеге инде Аллаһ ризалыгы өчен дип без иртәннән алып кояш батканча хәтлек инде ашамый, эчми, якынлык кылудан тыелып торабыз бит инде, үзебезнең нәфсебезне богаулап дигәндәй, хәрамнан генә түгел, хәләлдән тыелып торабыз. Инде шул изге Рамазан айларында беләбез бит инде, зур шайтаннар богаулана. Шуңа теге үз, үз үзеңнең нәфсең буенча эшләргә инде бик теге күркәм ай инде, үзеңнең нәфсеңне басарга, Аллаһның ярдәме белән иншаллаһ аңа каршы торырга инде. Менә бүген гает бит инде, бәйрәм көн. Менә бу бәйрәм көн сездә ниндирәк кичерешләр уята? Бәйрәм көне инде ул бу безгә билгеләнгән ике бәйрәмебез, ике олуг бәйрәм, Ураза гаете һәм Корбан гаете. Бу теге кеше уйлап чыгарылган бәйрәм түгел, бу Аллаһ тарафыннан безгә бирелгән бәйрәм, бу бик олуг бәйрәм. Без моны хөрмәт итеп, менә иртәннән алып монда мәчетләргә киләбез, яхшы киемнәребезне киябез, исле хуш майлар сөртәбез, шуны олуглап, шушы мәчетләребезгә киләбез инде шушы көнне. Намазлар үтибез, вәгазь тыңлыйбыз, бер-беребезгә кунакка йөрешергә тырышабыз инде шушы көннәрдә. Садакалар биреп, шулай бик күркәм генә үткәрәбез инде. Һәм менә сезнең теләкләрегез безнең шәһәрдәшләребез мөселманнарына. Инде ураза гаетләре мөбарәк булсын. Безнең тоткан уразаларыбыз, кылган иктикафларыбыз барысын да Аллаһ кабул итсен иде. Безнең кылган гөнаһ, хата, кимчелекләребезне гафу итсен иде һәм дә тиешле әҗер-савапларын аларга насыйп итсен иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Менә мөбарәк Рамазан шәриф ае узып та китте. Шушы изге ай сездә ниндирәк кичерешләр калдырды? Сөйләп китегез әле. Ассаламу алейкум, хөрмәтле мөселман кардәшләр. Менә чыннан да изге ай, Рамазан ае үтеп китте. Бу ай күңелдә үзенә күрә бер шундый чистарыну ае булды. Әйтәсе килә, күңелдә фәкать шундый изге хис, тойгылар гына калдырып китте. Һәм менә әйтәләр бит инде, бу айда барлык җеннәр, шайтаннар богаулап куелган була дип. Менә нәрсә генә әйтсәк тә, менә бу айда чыннан да тормыш итү дип әйтик инде, башка айларга караганда күпкә менә җиңелрәк тоелды. Шундый яңа бер сулыш шундый алган кебек булды бу айда. Иншалла, киләчәктә шулай булсын. Шулай башка елларда да шу Рамазан айларында теге бер генә көнгә дә хилафлык китермичә, шулай итеп уразаларны исән имин генә тотарга насыйп кылсын. Менә бүген бит инде гает, бәйрәм көн бит инде. Иншалла. Шушы бәйрәмдә сездә ниндирәк кичерешләр уята? Бу бәйрәм күңелдә ике төрле кичереш уята. Менә беренчедән дип әйтик инде, элек-электән үк бу бит инде шундый традицион рәвештә әби-бабайлардан килә торган бәйрәм. Менә һәр шундый гает бәйрәме алдыннан менә шулар минем иң беренче чиратта искә килеп төшә. Икенчедән, инде әйтеп киттем, менә бу ай теге мөселманнарны тагын бер тапкыр шундый теге тәртипкә чакыра торган шундый хәер фатихалар ае бит инде. Менә шушындый ике төрле хис уяна минем күңелләрдә. Менә бу мөселманнар өчен ике бәйрәмнең берсе бит инде. Шушы бәйрәмне ничегрәк бәйрәм итәргә җыенасыз? Бу бәйрәмне менә чын мөселманнарча, теге бездә инде шулай кабул ителгән теге менә таба исе чыгару дигән әйбер бар бит инде. Менә шушы гаеттән соң өйгә кайтып, туганнар белән бергәләшеп, аралашып, дип әйтик инде, таба исе чыгарып, башкача әйткәндә, матур итеп, теге чәй эчеп, бер-беребезгә шундый изге теләкләр теләп, шулай итеп, инде шушы бәйрәмне каршы алу, үткәрү менә шулай насыйп булса иде. Аллаһның рәхмәте белән Рамазан айлары бик яхшы килде, эше дә булмады, мөмкинлекләр булды. Һәр кешегә үзен сынарга шушы изге айда. Заводларда эшләмәде, эшкә барам дип, эшләйм дип, ураза тотмаучылар да булды. Шуңа күрә дә тагын да алдагы көннәрдә насыйп булсын шушы Рамазан айларында ураза тотарга. Насыйп булсын һәрберебезгә шушы бәхеткә ирешергә. Гает уңаеннан да менә сезнең ниндирәк кичерешләрегез бар? Ниндирәк уйлар белән килдегез бүгенге? Дөресен генә әйткәндә, иртәнге намазны укыгач, йоклап булмады. Шулай күрә сәгать 4-тән торып, китаплар укыдым. Аннан соң инде дөресен генә әйткәндә, менә 5-ләрдән соң госел алып, шулай иттереп, әзерләнеп йөгереп килдем шунда. Бу көнне, бу бәйрәмне сез ничегрәк бәйрәм итәргә җыенасыз? Ну, дөресен генә әйткәндә, хәзер әби көтеп кала инде. Теге алда гореф-гадәтләр кебек кайтуга, иншалла, анда инде коймак пешә, чәй әзер, балалар шунда киләчәк, Алла бирса. Шулай иттереп матур гына бәйрәмне уздырырга насыйп итә. Чара сәгать 7-дә башланып китте. Ак мәчет мәдрәсәсе мөгаллиме Азат хәзрәт Шәрипов вәгазь сөйләде. Зарланабыз. Тегенче, тегесе начар, монысы начар ди. Монысына вакыт юк. Хәлемнән килми, авыр дип зарланабыз. Инде хикмәт җәмәгать иманда. Кешенең иманы көчсез булса, аңа бөтен нәрсә авырдыр. Әгәр дә аның иманы куәтле икән, ул бөтен нәрсәне эшли ала. Аллаһы Тәгалә аңа көч куәт бирә. Шуның өчен дә иманыбызны беренчедән сакларга кирәк, икенчедән аны арттырырга. Әлбәттә, аны арттыралар иң беренче инде гөнаһлардан сакланып, икенчедән изгелекләр кылып. Аллаһы Тәгалә кушканнар үтәп, тыйганнан тыелып. Менә намаз ул җәмәгать иманны саклый торган иң олы гамәлдер. Намаз. Гарәп телендә салатун дип әйтәләр. Аның төп мәгънәсе дога. Инде мөселман кеше вакыт килеп җитте икән, ул бөтен эшен туктата да намаз укып ала. Үзенең Раббысына, Раббысы каршысына басып, тәһарәтләнеп, чиста киемнәр киеп намаз укып ала. Аннары әлеге вакыйганың төп өлеше булган гает намазы укылды. Намазга. Алдагы рәткәндә басылып күбрәк. Йөзләрен торган басып урыннар калмасын. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Ар-Рахманир Рахим. Малики яумиддин. Iyyaке na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzəlül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selâmun hiye hattâ metla'il fecr. Allahu Ekber. Намаздан соң имам хатип, Ак мәчет мәдрәсәсе ректоры, Кама буе төбәге казые, Татарстан Республикасы мөселманнарының Диния нәзарәте президиумы әгъзасы Рөстәм хәзрәт Шәйхвәли гает хөтбәсен алып барды. Көчләр бәйләнер, бу айда Рамазаннан башка котыла торган вакытка кадәр шайтаннар котылмаслар. Аллаһ Тәгалә үзенең җәннәтен һәркемне бизәр һәм җәннәткә әйтер. Минем изге бәндәләремә якынай, алардан мәшәкать һәм рәнҗеш ташланды, алар сиңа омтылырлар. Актык кичтә мәшәкать, актык кичтә аларның гөнаһлары ярылканыр. Әйттеләр, әй Расулуллаһ, ул кадәр кичә түгелме? Дип. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм, юк, мәгәр үз эшен үтәсә гамәл кылучыларга әҗер хакы бирелер, дип әйтте. Барлык айларның хуҗасы булган Рамазан ае үтеп китте. Бу ай бик бәрәкәтле булган гыйбадәт ае. Бу айда күк капкалары ачылып, бөтен галәмгә Аллаһның рәхмәте тарала. Бу айда кылынган гыйбадәтләргә әҗер-савап башка айларга караганда күбрәк бирелә һәм адәм баласының гөнаһлары кичерелә. Бу айда адәм баласына ураза тоту йөкләтелә һәм гозере булмаган һәркем бу айда ураза тотарга тиеш. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Шәһру Рамазан әлләзи унзилә фиһил Коръәну һудәл линнәси вә бәйинәтин минәл һудә вәл фуркан, фәмән шәһидә минкумуш шәһрә фәльясумһу. Пәйгамбәребез Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Рамазан ае бик шәриф ай. Ул айда Аллаһыдан кешеләргә туры юлны күрсәтүче һәм һидаятне ачык бәян кылучы Коръән иңдерелде. Сезләрдән Рамазан аена ирешкән һәрберегез ураза тотсын. Ураза тотуның фарызлары булып ашау-эчүдән һәм якынлык кылудан тора. Әмма кеше бу айда шулай ук үзенең бөтен начар гадәтләреннән тыелырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Мән ләм яда кауләз-зури вәл-гамәлә бихи фәләйсә лилләһи хаҗәтун фи ән ядага тәгамәһү вә шәрабәһү. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Бер кеше ялган сүзне куймаса һәм аның белән эш кылса, ул кешенең ашамый-эчми торуы Аллаһ Тәгаләгә кирәк түгел, ди. Кеше иң элек ураза тотарга ният кыла, ягъни күңелен Аллаһ Тәгалә кушкан. Хөтбәдән соң Аллаһ Тәгаләгә мактау-сәнәләр әйтелде, Коръән укып дога кылынды. Һәм халкыбыз әлеге олуг бәйрәмне бәйрәм итәр өчен өйләренә тарала башлады. Ураза бәйрәме һәркемгә көч-куәт, илһам өстәсен, игелекле эшләргә һәм гамәлләргә әйдәсен. Һәр йортка, һәр гаиләгә шатлык һәм якты өметләр алып килсен. Ихлас күңелдән тынычлык, исәнлек-саулык һәм иман байлыгы телибез. Хөрмәтле Рөстәм хәзрәт, менә быел да гает намазлары укылды, хөтбәләр сөйләнелде бит инде. Байтак кына шәһәрдәшләребез, мөселманнар килде Ак мәчетебезгә. Сезнең менә имам буларак, казый буларак бу елгы гаетләр ничек узды? Сезнең кичерешләрегез? Ул гает имам өчен борчылулы гыйбадәт инде ул, барыбер дә халыкның килүен карыйсың. Или халык алдында чыгыш ясарга кирәк, халыкка үтемле итеп вәгазь сөйләргә тырышырга кирәк. Шуңа күрә ул инде ул бөтен кеше өчен бәйрәм булса да, имам өчен, имам өчен инде ул бер үзенә күрә бер гыйбадәт булып тора бара торган. Әлхәмдүлилләһ, быел кеше күбрәк килде дип уйлыйм мин. Һәм инде килде. Аннары инде безнең хәер инде торган саен инде исламда сыйфат ягы яхшыра, кеше инде чын күңелдән ураза тотучылар. Менә җәй көне генә булуга карамастан, бик күпләр уразага керде быел, бик күп тоттылар. Болай әйбәт ни дип карыйм инде мин. Кешеләр инде хәер менә киләләр, менә күргәнемчә беренче этаж бөтенләй холл өлеше белән дә буш та тулды, икенче этажда да кеше бик күп иде. Кеше күп иде. Чама белән ничә кеше килде дип уйлыйсыз? Ну, бер меңнән артык булгандыр инде, 1200 ләп может булгандыр инде, шул чамадыр дип уйлыйм. 1500 ләп может, шул чама. Менә бик үтемле хөтбә сөйләнелде һәм инде анда укылу турында да байтак кына сүзләр әйтелде. Шул турыда да тамашачыларыбызга әйтеп китсәгез иде. Безнең инде төп мәчетнең эше шул уку, укытуга көйләнгән дип әйтик, чөнки ул 40 фарызның берсе булып тора, мин бүген хөтбәдә дә әйттем инде, гыйлем алуны. Һәм инде ул безнең халыкка җитми торган әйбер, дини белем булмау. Һәм инде күп кенә фетнәләр, күп кенә нәрсәләр килеп чыга шушы дини белем аз булу, зәгыйфь булу сәбәпле. Һәм инде шуңа күрә дә инде без менә төп басымны ясыйбыз мәдрәсә эшчәнлегенә һәм якшәмбе укуларына. Инде теләгән кеше нинди яшьтә булуына карамастан, хатын-кызмы, ир-атмы, үзенә теләгән белемне ала ала бездә. Һәм инде нидән алып, хәреф өйрәнүдән башлап, урта мәдрәсә белеме алып, диплом алып чыгып китә ала ала. Шушы арадагы бөтен белем каралган, һәркемнең үзенә нинди кирәк, шул кайчан кирәк, бөтенесендә аңарга бирелә. Рөстәм хәзрәт, гает уңаеннан шәһәрдәшләребезгә, мөселманнарга сезнең теләкләрегез? Мин инде саулык, сәламәтлек, иман байлыгы телим бөтен кешегә. Балаларыбызның тәрбияле булуларын насыйп кылыйм, насыйп кылсын Аллаһ Тәгалә дип телим. Һәм инде шатлык белән бергәлектә тормышларын үткәрергә, дингә килергә. Дингә килергә кемнәр әле шикләнеп йөри, барыбызга да намазга басарга кирәк. Һәм инде бу дөньяда да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешербез иншалла, ахирәттә дә Аллаһ Тәгаләнең вәгъдә ителгән җәннәтләренә ирешербез. Әгәр дә инде дингә халык килми икән инде, ул вакытта инде ул халыкның ахыры килгәнен көтеп кенә торырга кирәк инде. Шул. Чөнки Аллаһ Тәгалә шулай иттереп яраткан, Коръән Кәримдә әйтә: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун". Мин кеше белән җенне үземә гыйбадәт кылыр өчен генә яраттым, ди. Шуңа күрә дә ул кеше намазын укый, уразасын тота икән, зәкятын түли, хаҗга бара, Аллаһ Тәгаләгә ихлас күңелдән ышана икән, ул кешенең бөтен гамәле гыйбадәт булып тора. КАМАЗда эшли икән, гаиләсен тәрбияләү өчен, ул аның гыйбадәте. Кайда гына эшләсә дә, ул аның гыйбадәте. Гаиләсен тәрбияли, баласын карый, бөтен нәрсә гыйбадәт. Чөнки безнең бу тормышны Аллаһ Тәгалә шулай яраткан, гыйбадәт иттереп яраткан. Аның өчен инде, әлбәттә, менә шушы беренче чиратта биш багананы үтәргә кирәк. Шуңа күрә инде үзебезнең халыкка инде мин теләр идем инде шушы җомга намазларына ир-атларга йөрергә, хатыннарга балаларны тәрбияләргә, күп иттереп балалар табарга, курыкмаска, аны ни белән туйдырырбыз дип туйдыручы Аллаһ Тәгалә, шуңа ышанырга кирәк. Бөтен яхшы теләкләрем, изге теләкләрем. Рәхмәт, хәзрәт. Гаетләр мөбарәк булсын. Амин, шулай булсын. Киләсе очрашуларга кадәр, әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух.